Мәүлиттің фазилетле, ягъни өстөнлүкле яктары турасында бөек дин әһелдәре күп һөйләгән, китаптарында язып калдырган. Мәсәлән, имам Ялалетдин әс-Суюти булай дигән: берәр йортта, мәсеттә яки бер мәхәлләлә Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең мәүлиде укылһа, ул йорттың, мәсеттең яки мәхәлләнең тирә-ягын фәрештәләр уратып ала, һәм ошо урындың халкына улар салават әйтеп торыр. Һәм барыһына ла Аллаһ Тәгалә тарафынан мәрхәмәт һәм уның ризалыгы булыр. Ибн Хаҗар әл-Хәйтәми әйткәнсә, мәүлид үткәрүдә һәм Аллаһ Тәгаләне зикр итүдә тик яхшы, хәерле, саваплы гына эштәр бар. Рәбигъел әүвәл айында дин галимдары хуплаган был гамәл, әлхәмдүлиллаһ, күп мәсеттәрдә, авыл, калаларда башкарылды. Кайһы бер мөселмандар был байрамды үз йортында мәҗлес йыйып, ел әйләнәһенә үткәрә. Аллаһ ризалыгы өчен мәүлид үткәрәбез. Рәхмәт итегез безнең өстәлгә, табынга. Бuna хәзер шөрәттән, хөрмәттән хүзде Абдулмалик Хаҗига тапшырайык. Рәхмәт итегез. Аллаһ ризалыгы. Аллаһ ризалыгы өчен. Мәүлид Пәйгамбәрбез галәйһиссәләту вәссәламның тормыш юлын, әхлагын телгә алу менән бер рәттән Коръән аяттарын уку, зикр әйтеп Аллаһ Тәгаләне улылау, Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә салават әйтү, мөнәҗәттәр багышлау менән бәрәкәтле. مرحبا حبيب الله لك إشارة وعيز العرب مرحبا حبيب الله لك إشارة وأبو القاسم مرحبا حبيب الله لك إشارة وأبو طيب مرحبا حبيب الله لك إشارة ونعمة الله مرحبا حبيب الله Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең бұл дөньяга килүе Раббының улуг бүләге. Әл-Ахзаб сүрәһенең 56-нчы аятында Аллаһ Тәгалә үзе мөселманнарны Рәсүлебез галәйһиссәләту вәссәламгә салават әйтергә һәм сәлам җиткергә сакыра. Аллаһ Тәгаләне зикр итер өчен кеше йыю, дуга кылу, бүләк садакалар өләшү, галәмдәр хуҗаһы һәм уның Рәсүле саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә карата ихласлыгыбызны күрһәтә. 571 елның Рәбигъул әүвәлендә 12-сендә тудың син, җирне нурга күмдең дә, әй Мустафа Мөхәммәд. Тәкъдир булган Аллаһтан, ятим калган атадан һәм шәфкатьле анадан ул Мустафа Мөхәммәд. Аллаһның дусты син, әй Мустафа Мөхәммәд. Безгә шафагатьче син, әй Мустафа Мөхәммәд. Мин Россия Ислам университетының 1-нче курсын гына тамамлагайным, шуңа инде бергә укыган группалаштарым миңа бик күп дугалар бирделәр. Мин аларды инде тегеп бер муксайга муеныма атып алдым һәм инде үземдә шул тиклем бөтә яктан да урысча әйткәндә укомплектованный икән итеп хис итеп хаҗга киттем бит инде, әлхәмдүлиллаһ шөкер. Хаҗга барып бернисә көн үтү менән минең ошо муксайым муенымдан ничектер төшүп калды. Бөтә догаларым юкка сыкты, бер нәмә лә юк. Кулымда ни бары бер бәләкәй генә зәңгәр китап торып калды. Унда Пәйгамбәребезгә салаваттар язылгайны. Мин шул китапты хаҗның башынан адагына тиклем бары тик шундагы салаваттарды гына укыным. Укыным, кайда барһам да, Мәккәгә барһам да, Мәдинәгә барһам да, Минага барһак та, Мөздәлифәлә лә, бөтә ердә лә ошо китапты кысаклап йөрттем һәм салаваттар укыным күп итеп. Һәм әлбиттә Пәйгамбәребез турында күп уйландым. Күңелемдә әлхәмдүлиллаһ шөкер. Уга карата шул тиклем сикһез һөю, сикһез хөрмәт яралды. Һәм мин бу дөньяда бер нәмә лә юкка булмаган, тәккә генә миннән ул дугаларда алып ташламагандарын аңланым. Чөнки әле мин анда 1-нче курста гына беткәнем, дөрес тәҗвид менән укый да белмәгәнмендер ул дугаларда. Әмма ләкин ошо хаҗда әлхәмдүлиллаһ шөкер минең менән Пәйгамбәребезнең салаваттары булды. Улар мине оратып йөрүне. Бүгенге мәҗлестә лә, я Раббым, безнең барыбызга ла шунда кемдер килеп утырган, кемдер ошо мәҗлесте әзерләгән, кемдер ошо мәҗлесте күрәсәк, уларның барыһын ла Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва сәлләм шәфәгате насип булһын. Я Раббым, безнең барыбызны ла республикаларга бар безнең милләттәшләребезне ла бар халыкларны ла хак иман юлында берләштерһен. الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته فكان رسل فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته
كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته أزكى النسب أعلى الحسب كل العرب في خدمته. Бар дөньяга мактау булып яратылган Пәйгамбәрбез Мөхәммәд галәйһиссәлату вассалам барыбыз өчен зур үлге. Уның насихәттәре, хәдисләре йөрәгебезне нурландыра, иманыбызны куәтләндерә, гыйлемебез арта, сабырлыкка, юмартлыкка өйрәнәбез, туганлык һәм дуслыгыбыз ныгына. Дөньябыз, яшәгән йортларыбыз да илаһи нурга сулгана. Һуңгы һулышыбызда ла ошо нигъмәт менән калдырһын ине безне Раббыбыз, иншаллаһ.